Татарстан, Башкортстан, Дагыстан, Чечня, Россиянең бу дүрт төбәге сентябрьдән Ислам банкингын җәелдерү буенча пилот проектында катнаша. Ул 2 елга исәпләнгән һәм халыкның шул исәптән эшмәкәрләрнең дә яңа финанс продуктларын ничек үзләштерүен ачыклауны күздә тота. Ислам банкингы акчадан шәригать кануннары буенча файдалану дигәнне аңлата. Ул процент алуны тыя, дуңгыз үрчетү, исерткеч эчемлекләр, тәмәке, корал җитештерүгә акча бүлеп бирергә ярамый. Банклар инвестиция акча эшли ала. Россиядә ислам финанслары белән бары тик махсус реестрга кертелгән оешмалар гына шөгыльләнә ала. Хәзер илдә шундый 23 банк бар, 13 безнең республикада урнашкан. Пока, конечно, основная часть это Татарстан, но и это неплохо. Наоборот, на базе Татарстана можно будет организовать работу, чтобы обучающие семинары. Еще вот 5 организаций планируется. Новые продукты предлагаются, и самое главное, есть позитивные результаты с начала эксперимента, 1290 сделок. Они, к сожалению, предыдущие периоды не поддерживались, но... Без ислам финанслары буенча канун кабул итү өчен берничә тапкыр закон проекты әзерләп Дәүләт Думасына тәкъдим иттек. Кызганыч, моңарча ул кабул ителмәде. Әмма Рөстәм Нургалиевич тырышлыгы белән закон үз көченә керде. Минемчә, хәзер ул бик уңышлы тормышка ашырыла. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, ислам финансларын җәелдерү теләге күптән булган, әмма ул хәзерге шартларда үсеш алсын өчен федераль ярдәм кирәк. Яңа финанс инструментлары булдыру зарур. Мәсәлән, гаиләдә ана капиталы бар ди. Ул акчаны шәригать кануннары буенча эшләгән банкларга инвестиция итеп кертү мөмкинлеген карарга тәкъдим итте. Это особенно актуально в свете того, что есть религиозные семьи, они в основном многодетные. Почему мы эти инструменты не имеем возможности им предоставить? Алга китәр өчен белгечләр әзерләргә дә кирәк. Шәригать кануннары буенча эшли ала торган икътисадчы, юристлар бигаз. Әлегә аларны Россия Ислам институты, КФУ һәм Болгар Ислам академиясендә гына укыталар. Ну что такое обучение про 100 человек? Ну что это такое? Как мы хотим на всю страну эту работу? Повышение квалификации 300 человек. Но это даже для нашей республики, я считаю, что не очень много. Белгечләр фикеренчә, илдә ислам банкинги буенча эшләп тә реестрга керергә теләмәгән банклар бар, чөнки өстәмә таләпләр куела. Собственный капитал буенча да, собственный капитал үсеше буенча да 24 елга кадәр шул таләпләр күбрәк. Шушы таләпләр бераз төшсә, Банк России безнең соравыны караса, шушы бик әйбәт булыр, безнең партнер финанслар үсү өчен киләсе елларга. Бүген дөньяда ислам финанслары базары 4 триллион доллар дип бәяләнә. Это огромная цифра. Бу бик зур сан. Дөньяда банк капиталының 6% ислам финанслары дигән сүз. Оннан ислам динендә булмаган кешеләр дә еш файдалана, чөнки ислам банкинги югары сыйфат булуын дәлилли. Пилот проект киләсе елның сентябренә кадәр гамәлдә булачак. Ул нәтиҗәле дип табылса, Россия буенча файдаланырга мөмкин. Якын арада Ингушетия белән Чувашиядә сынап карарга җыеналар. Мое мнение, что эксперимент нужно продлевать. Минемчә, ислам банкинги нәтиҗә бирсен өчен 2 ел гына аз, әмма шуңа да карамастан без тулы кешенә эшлибез. Соңгы елларда халыкара элемтәләрне яңадан корырга мәҗбүр булдык. Ислам илләрендә акчаны хәлал стандартлар буенча тоталар. Димәк, без дә аларга карап эшләргә өйрәнергә тиеш. Утырышта яңгыраган тагын бер тәкъдим федераль дәрәҗәдә бердәм үзәк булдырырга кирәк. Ул ислам финанслары белән эшләү өчен бер төрле стандартлар булдыруны күздә тота. Рүзәл Шарипов, Рәмзи Гарипов, Яңгы гасыр каналы.